биргән әниемнең җылы кочагы. Үзенең тормышын нәшрияткә багышлаган, бөтен җаны белән әдәбияткә гашыйк шәхес ул. Иҗатка студент елларыннан килә. Мәктәпне тәмамлап, Казан дәүләт университетының татар филологиясе һәм тарихы факультетында белем ала. Үз тәҗрибәсен Уфа шәһәре Кызыл таң газетасында хәбәрче, бүлек мөхәррире булып башлый. 7 елдан соң Казанга кайтып, хезмәт юлын Азатлык радиосында дәвам итә. Идел, Сөембикә журналларында бүлек мөхәррире вазифаларын башкара. Сүзебез бүгенге көндә Казан утлары журналының җаваплы сәркатибе Ландыш Роберт кызы Әбүдәрова хакында. Мин авыл кызы. Актаныш районының бәләкәй генә бер карт авылыннан. Авыл кичкенә генә булса да, ул миңа бик зур авыл булып тоела иде, без кичкенә чагында. Һәм мин аны уйлыйм да, ни өчен ул миңа бөтен дөньяны алыштырган микән дип уйласам, ул инде әлбәттә безнең әни белән бәйле. Чөнки безгә дөньяны ачучы кеше дә, улы дөньяга чыгаручы кеше дә ул әни бит инде. Фәтхетдинова Әлфира Әхмәтшәйх кызы, әниемнең исеме. 6 балалы гаиләдә туып үскән ул. 14 яшендә әтисез калган. Без инде аны әбине әнкәй дип йөртә идек. Менә безнең үзебезне дә әнкәй тәрбиясендә үстек без. Аннары инде шушы авыл егетенә кияүгә чыгып, Алабугада культура агарту техникумында режиссерлыкка укып, театр режиссерына диплом ала да авылга кайтып утыра. Һәм 36 ел буена клуб мөдире булып эшли. Мин аңа бер урында гына, карт авылдан чыкмыйча гына шушылай яшәүне бүген килеп исләрем китә. Чөнки ул баш аягы белән шушы карт авылы кешесе. Мин инде әнинең клуб мөдире булып эшләгән вакытын менә шушы үземне белә башлаганнан бирле беләм, һәм ул минем күңелдә бары тик клуб белән генә бәйле бер шәхес булып истә калды. Минем бала чагымда, үсмер чагымда һәм авылдан чыгып киткәнчегә кадәр менә шушындай хатирәләр миндә. Клуб мөдире ул бәләкәй авылда кем ул? Ул авыл советы рәисе дә, укытучы да. Ул вакытта бит әле партия бар иде. Безнең әниләр алар зур бер идея дип совет чорында туган балалар, һәм алар олы бер идеягә хезмәт итеп яшәгән кешеләр. Әти минем механизатор иде, ләкин инде әни белән аларның миңа 9 яшь вакытта юллары аерылды. Һәм без әни тәрбиясендә үстек. 2 кыз идек без. Минем апам миннән 5 яшькә зур. Мин шук бала идем кичкенә чагында, үзсүзлерәк идем, ләкин мине әни эт итеп сүккәнен хәтерләмим мин. Ул ничектер безгә аңлата белә иде. Дөрес эшләмәгәндә ачуланмыйча гына җиткерә белә иде. Менә шул ягы мин аның бүген дә сыкканам, ул ягына. Мин үзем хәзер 2 кыз үстерәм. Һәм кайчандыр мин әнине ул безне дөрес тәрбияләмәгән дигән шундый яшьлек максимализмы белән уйлаган булсам, менә мин хәзер аңлыйм. Менә аңа осталык кирәк булган икән. Бу әни инде, мин аны хәзер уйлыйм да, режиссер белеме аның тормышта да кирәк булгандыр. Ул безнең тәрбияне ничектер режиссер кулы белән әйтмичә генә гамәлләр аша күрсәтә белгән. Безнең бәләкәй генә иде. Бәләкәй генә агач өй. Клубта кичкенә генә кайчандыр мәчет булган. Аңа кадәр инде авыл байының йорты булган, шундый бер кичкенә генә йорт, ләкин ул безгә бик зур сәхнә булып тоела иде. Аның сәхнәсе дә. Шунда без өй белән клуб арасында мин хәтта ниндидер менә бүген уйлыйм да аерма да булмаган кебек. Безнең үзебезнең өй ул репетициялар залында, цехта, складта, менә шундый бер сәхнә арты кебек бер урын иде. Әни 6 баланың иң өлкәне, һәм ул әнисенә терәк булып калган бит инде әтисе үлгәннән соң. Аңа инде күрәсең шулай туры килгәндер, оештырырга кирәк булган үзеннән кичкенә сеңелләрен һәм энесен.
Шушылай оештыру сәләте аны инде күрәсең мәдәният агарту техникумына илтеп җиткергәндер дип. Менә шундый уртак тел таба белергә һәркем белән, һәркемнең күңелен күрергә, аларны бит әле сәхнәгә тартырга кирәк авыл кешеләрен, эштән арып кайтканнан соң. Менә ул аларны ничектер оештыру ягына аның осталыгы бар иде. Аңа бит әле күңел егәрлеге дә булу кирәк. Күңелнең дә көче, энергиясе булу кирәк. Ташып торган физик көч кенә түгел оештырыр өчен. Маңа аның һәр вакытта да оптимистик карашы җитәрлек иде. Нинди генә заманда да. Ул бит әле 90нчы еллар җитте. Ул вакытта инде бөтен система үзгәрде. Алда әйткәнемчә, менә бу идеялар алар башкага алышында. Һәм әни ул вакытта менә беренчеләрдән булып, клуб идәнен иртә таңнан торып юып, авыл мулласын чакырып, беренче булып шушы клубның сәхнәсендә гает намазлары укырга ияләштерде. Аннары ул иң беренчеләрдән булып шулай ук безнең Суксу, татар Суксу җирлегендә Корбан гаетен уздыруны кертеп җибәрде. Клуб мөдире булса да, һәм менә шушындый эшләр авыл халкының үзаңын формалаштыруда ул бик зур эшләр башкара иде. Аның инде әлбәттә районда да, республикада да аның бу эшен югары бәяләделәр. Хәзер инде ул пенсияда. Без еш кына кайтып йөрибез. Аннары инде ул без мәктәпне бетергән елны шушы авыл егете Фәтхетдинов Зөфәр белән кушылды. Аның инде алар 25 ел бергә гомер кичерәләр, матур, тату гына, һәм без кайтканда алар менә стәл тулы ризык табын белән каршы алалар, гел изге теләкләре белән узатып калалар. Һәм безгә тагын нәрсә кирәк инде, шул җитә. Филология факультетында укыганда яза башладым. Ләкин язганда да, менә хәзер уйлыйм да, әни бит инде моның орлыкларын салган. Ул әле архивлар ачылган чук авыл кешеләреннән сорашып авыл тарихын язды. Әни үзе инде теге бик мәкаләләр язмый иде, ул район газетларына андай әйберләре булмады аның. Сценарийлар яза. Нинди генә кичәләр, яңа ел кичәләренә дә, Сабан туйларга да, 8 март бәйрәмнәре булса да, өлкәннәр көне булса да, барысының да сценарийларын үзе яза. Һәм мин өлкәнрәк классларда укыганда ул мине җәлеп итә иде моңа. Һәм шулай югары класста укыганда авыл тарихын языр. Без бергә яздык әни белән. Ул инде миңа мәгълүматларны табып бирә торды. Мин инде аларны текст итеп язып, шундый бер китап, кулъязма китап кебек итеп эшләп чыктык без аны. Ул шундый бүген дә кулланыла торган файдалы әсбап килеп чыкты безнең авыл өчен. Филология ул татар әдәбияты белгече буларак мин инде яза башладым. Әни каршы килмәде. Һәм иң беренче әсәрләрне дә әни укый. Әни чыннан да ул бик театр жанлы кеше дип әйттем бит инде, ул каягына барса да, дөрес ул бик сирәк чыга. Картавылның әйткәнемчә, ул башы аягы белән картавыл кызы. Кичкенәдән бер каяда чыгып киткәне юк. Узакка үзе дә әйтә, мин 2 көнгә авылдан чыгып китсә, минем кайтуыма авылны күчереп куярлар кебек ди. Шулай да без инде аны үзебезгә кунакка алып килгән вакытларда театрларга алып барырга тырышабыз. Театрны аеруча ярата концертларга караганда. Һәм шунда ук күрәсең аның менә режиссерлыгы жанында бардыр. Ул фальш булган урыннарны бик тиз тотып ала. Хәзер ул лаеклы ялда гади авыл хатыны булып гомер итеп ята. Бакча үстереп, мал-туар асрап, менә шулай дөнья көтеп яталар алар. Безгә инде авырып китмәсәләр, безнең өчен иң зур шатлык шунысы. Тигез катлык белән генә яшәсәләр. Мин әнинең бер иң нык сокланган бер сыйфаты бар. Ул бер кайчан да гайбәт сөйләмәде. Аның гайбәт сөйләргә чыннан да вакыты да булмагандыр. Ул шундый бер хатын-кызлар җыелышып, шундый темаларга кирип киткәндә, ул һәр вакыт бер сүзне әйтә иде. Үзенең дә 2 кызым үсә әле, алдагысын Алла белә дип, менә шулай төгәлләп куя иде.
Мин аның менә бу сыйфатын үземдә шын-шынлап тәрбияләдем. Үземдә дә шушы сыйфатын бик булдырырга тырыштым. Икенче сокланган сыйфаты. Мин 17 яшымда шәһәргә чыгып киткәндә, ул мине бер тамчы күз яшен чыгармыйча озатып калды. Шул вакытта мин елыйм. Кайтасым килеп елыйм. Әни нык тора. Кызым дип миңа кушылып еламый. Ул вакытта аптырыйм, әни бигрәк каты бәгырли инде дип. Киресенчә, анда менә шушы еламаслык һәм мине кысада тотарлык көч булган. Без әниләр кайвакыт артык иркәлибез. Ул өлкән буыннар, өлкән буын кешеләрендә, аларда баланың киләчәген, бүгенгесен түгел, киләчәген ныграк уйлауга саларга. Шул җәһәттән менә ул өлкән буыннарга минем соклануым зур, бик каты сокланам. Менә бу аларның рухи ныклыгы турында сөйли бит. Мәсәлән, әнинең сиздермичә генә бездә традицияләргә ихтирам тәрбияләве. Безнең гаиләдә шундый бер традиция бар иде. Клубка алып кайта иде яңа елга чыршыны, улы чыршыны. Һәм безнең бәләкәй булгач, безгә бәләкәйрәк генә ала. Һәм менә бу чыршы бизәү, ул менә безнең генә гаиләгә хас кебек тоела иде инде. Миңа ул күп гаиләләрдә булган билгеле. Ләкин ул менә безнеке генә булган традиция. Чыршы бизәү. Менә мин аны хәзер дә балалар белән чыршы бизәүне аерым бер бәйрәм, яңа ел алды бәйрәме иттереп үткәрергә тырышам. Әниләрнең тәрбиясен киләчәк буыннарга да тапшыра алсак иде. Ныклы, көчле рухлы итеп тәрбияли алсак иде балаларны, өлгергән итеп. Әниләргә мин әлбәттә озын гомер телим. Тигез картлык телим. Гомер буе безне озата бара әниләрнең күңел аклыгы. Тирә-юньгә якты нурлар сибә әниләрнең күңел сафлыгы. Баштан сыйпасаң бәрәхәт әни, иң җылысы синең кулларың дип җырлый Татарстанның ат казанган артисты Алина Сафиуллина. Көләч йөзле, көчле рухлы, максатчан, һәр вакыт күтәренке рухта иҗат итүче, татар эстрадасында үз урынын, үз тамашачысын булдырган нечкә күңелле, моңлы җырчыбыз. Теләче районының ул вакытта саба булган иде, мин туган вакытта. Югары Кибәхуҗа авылында туганмын. Әтием белән әнием шушы ук авылдан, шунда туганнар, шунда үскәннәр. Әмма әни безнең авылның бер очында, әти бер очында яшәгән инде. Әтинең әнисе бик иртә мәрхүм булган, ул армиядә вакытта. Әтисе инде минем бабай ансы хайран гына еллар яшәде, безне дә күреп калды, безне тәрбияләп калды. Әни ягыннан минем әби белән бабай ансы алар озак яшәделәр. Бабай ул безнең шундай көчле, аралашучан иде. Шундый теге бөтен гаиләнең килеп туган сорауларын шул шишәдер инде. Кемгә барып сөйләшергә, кая нәрсә табырга, плотник булып эшләгән, өйләр салган безнең авылда. Әби инде безнең күбрәк өйдә хуҗабикә булган инде. Бик күп балалар алып кайтканнар алар. Менә минем әни сөйли үзенең әти-әнисе турында. Әтисен әйтә инде ул, без бер вакытта кытлык кичермәдек ди. Һәр вакыт ул табадыр иде. Берәр нәрсә кирәк булса да, мәктәпкә кием, тегесе монсы җитәкләп алып чыгып китәдер идеген, барып алып кайтадыр иде. Яисә үзе ди барып алып кайтадыр иде. Исемдә ди, матур пәлтә алып кайткан ди, матур күлмәкләр алып кайткан ди. Әни ягыннан би Фатыйма би. Ул менә минем исемдә калган бүккән пешерәдер ул. Бик тәмле итеп бүккән пешерәдер, еш пешерәдер ул аны. Бездә яшәде ул соңгы елларда. Һәм шушы бездә яшәгән вакытта, соңгы 1-2 айларда, 4 айларда микән инде, мин бит инде кайтып киткәлим. Һәм бу миңа кайткач кызым ди, кабак ашыйсым килә ди. Әни кабак бүккәне пешергән,
Күремсең инде бүккен ашысы килмәгән, чиста кабак ашысы килде микән инде. Мин инде теге кабак ашысы килде дигәч, суга гына салып кабак пешердем моңа. Мәйтәм, шулай теге изеп кашык кебек ашаталар бит әле, шулай итеп кенә пешергән идем. Шунда яратып ашады, аша бетерде бу моны, әйме? Һәм ничә айлар буе, менә үлгәнчә әйтәдер, менә минем Алинем Казаннан арлы кайтып, миңа кабак пешереп ашатты бит, дип шулай дип әйтәдер. Әби узак итеп сөйләшеп утырырга яратадыр, әни ягын. Һәм әтинең әбиләре, әниләре исән булмагач, без бит инде әни ягыннан әби белән үстек. Гел һәр вакыт утырганда әйтәдер, менә балалар, өстәлнең 4 почмагында 4 фәрештә була. Исемнәрен инде Дәүләт Вәли, Дәүләт Шаһи, Дәүләт Әсхади, Дәүләт Әсхари дип шулар сезнең бөтен язып барырлар сезнең дип. Яхшылыкларыгызны да, начарлыкларыгызны язып барырлар дип. Алар карап барыр сезнең ашыралынан бисмилла әйтәсезме, юкмы икән дип инде. Менә шушы кичкенә вакытта бездән гел дога укытадыр инде, ул төшкән саен сөйләп күрсәтәл дип. Шул өйрәтеп калган дугалар истә, менә яңа дугалар өйрәнәмәйме? Алар ничектер начар истә кала барбыр да, шул кичкенә вакытта өйрәнгән дугаларны укыйм инде. Мине ул вакытта бит инде әтиәниләр эшли торган булганнар. Садикка биргәннәр башта. Кичкенәдән бире торган булганнар ишинде. Хәзер әти мине алырга килгәндә бер көнне әти сөйли инде, җылыйсың ди, моңгаларың агып беткән ди, җылап йөрисең ди, сиңа игътибар итүче кеше дә юк ди. Мин алып чыгып киткән дә, бу мин син бүтәннәр ул садикка алып бармадым ди. Ул садикка дип инде ул яшьтә инде. Соңрак илттеләр инде кичкенә вакытта. Шуннан бирле, шуны күргәндә әти әби дә калдыра торган булганнар. Көн саен иртә белән эшкә барышлый, шона бит инде ул вакытта теге шона. Шонага бит бүрек бар бит ул вакытта. Бүрекләр киертеп, пәлтләр киертеп, бай урап. Шулай дип мине төшереп калдыра торган булганнар. Әбигә узак кына мине әби караган, алар эшләгән вакытта. Әбинең сүзләре, әбинең күз, мин теге истә калдырам күбрәк. Картинкалар белән күбрәк истә калдырам. Кабак турап утырганы, көн иртә белән турып кабак турыйдыр инде ул. Без анда кутсак, без торышка кабак пешерәм пешерәм дип. Аннары ул мичтә кабартма пешергән, мич кабартмасы теге күпреп шулай пешерәдер. Менә шулай истә калган. Әни кул астына мин ничә яшьтә керә башлаганын хәтерләмим, әмма менә шундый үзек-үзек истә калган. Миңа әни гел список язып калдырадыр. Хәзер бит багаларны эшләтеп, җиңел генә эшләтеп булмый. Безнең заманда әни мин иртә белән торышка кәгазьгә язып калдырадыр список. Менә шуны эшлисең, моны себерәсең, моны жуасың, там табак сау жуасың, өйне җыештырасың. Көн саен жудырадыр, ул миңа җәй көне баскыч төбе. Ул баскыч төбе көн саен пешерәмәгәндәдер инде. Миңа ул баскыч төбен әни эштән кайтышка жуып куярга кирәк иде көн саен. Инде мин кичкенә вакытта мине хыялыйрак дип әйтәләр иде. Мәктәптә дә шулай диләр иде. Онткан булганмындыр инде күрәмсең, әни бит инде миңа баскыч төбе жуырга куша. Безнең күршедә Миләүшә апай бар. Ул яшь кыз, теге егетләр белән йөри. Миңа бит инде кызык кичкенә балага аның белән сөйләшергә. Кирип китәдер Миләүшә апага. Ул нәрсә, ул тешләп йөри. Анда аяк киеме жуа, нәрсәдер жуа анда. Мин аның артыннан ияреп йөрим. Хәзер хәтерлим, урамда берсендә колонкада аяк киеме чайкап тора Миләүшә апа. Шот башыннан әни күренә, әни кайтканы. Әни күргән күреп алдым да, жүгерәм тизрәк баскыч төбе жуырга. Тиз-тиз генә баскыч төбе жуып куядыр, әни көләдер инде. Тикшереп, шайтып тикшереп йөридер, менә монда тузанны сөртеп җыеп бетермәгәнсең дип анда. Шушы чакны хәтерлим. Әни әле дә көлә әле. Аннарсын хәтерлим, элекке заманда бит инде яшереп куялар иде. Бәйрәмгә дип, особый случайга дип, конфетларны яшереп куялар иде инделек. Бик матур бер конфет алып килделәр безгә. Теге ракушкалар кебек. Хәзер дә бар инде ул. Төрле-төрле ракушкалар кыяфәтендә конфет коробка белән конфет алып килделәр. Әни инде моны ялына чыгарып куйды. Кунаклар килгәч ашабыз кызым ди. Һәр шуннан соң миңа бит инде теге куып карыйсы килә. Чыгам да теге берне генә кабам да инде. Берне генә каптым ишинде, аннан бер нәрсә дә булмый. Димдәген. Кидем. Шуннан соң икенче көнне чыгам да теге бер хәзер вакыттан соң күрәмсең, тагын берне алам да ярайды икене генә каптым ишинде, аннан нәрсә була дим дә.
Onsı videomu unutulayın da şutunu unutkanmındır indi minanın. Bir zaman kunaklar kildi. Eni kirip kile konfit mendingde 2 konfit kalan. Kızım koya gitken bu de şulay tip malay oşa bitirgen mi teki. Kovup karayım deyip. Boştan sıpasanda rahat enni, İngilizcesi senin kulların, mün yaşaşı emin, oyğu hasret görsetmesin kiler yılları. Ana көңле шексез дәрья кебек, диңгез кебек бик тә киң бит ул. Болыннарда җәелеп үсеп яткан матур чәчәкләргә тиң бит ул. Кыз белән ана арасындагы җылылык хисе күңел түрендә аерым урын алып тора. Кыз балалар һәр вакыт әниләре янында булырга тырышалар. Аның кебек сабыр, тырыш, уңган булырга телиләр. Әни ул маяк. Рәмзинә ханым да кызлары Айсинә белән Алинә өчен иң газиз, иң кадерле үрнәк әни. Минем әнием гаиләдәге 7 бала булган индалар. Шуның иң өлкәне 1928 елны Теләче районы Максабаш авылында туган. Сугыш башланганда әнигә 13 яшь булган. Ул сугышның бөтен авырлыгын үз җилкәсендә татыган булган инде. Әтисе аның сугышка киткән. Сугышка хәтлегалар 5 бала булганнар, сугыштан соң тагы 2 туган индаларның. Әни башта сугыш вакытында инде әнисе өйдә калдырган инде аны балалар карарга, балалар бит бөтенесе бәләкәй. Аннан соң инде 15 яшьтән фермада сыер савучы булып эшләгән. 7 ел сыер савучы булып эшләдем дип сөйли инде әни. Ул вакытта бит инде бөтен нәрсә кул хезмәте белән эшләнә. Максабаштан да бик Барсай таулары бар. Ферма менә шул Барсай тауы башында иде инде аны мин дә хәтерлим әле әбиләргә менгән чакта. Тауның итәгендә шелтерәп улаклардан чишмә ага торган иде. Ул чишмәләр хәзер дә исән әле. Әниләр менә шул нидән елгадан шул тау башына хәтле су ташып, шулай итеп малларга су җылытып, шулай итеп эшләгәннәр инде ул заманда. Шулай итә торган инде урман кисәргә җибәрделәр безне дип. Менә мин хәзер Түбән Камага барган чакта карап барам инде юлда, әни әйтә торган иде. Тунбут башта, Степановкада без кистек урманнар дип. Безнең бөтен туганнар да үземнекеләр Түбән Камада. Шунда кунакка барган чакта юлда карап барам инде. Менә булар әнинең урман кискән җирләре шул икән инде дип. Безнең яшь чакта бит инде әле хәзерге шикелле муллык юк инде, бар бердәген. Миштә ипи салуы. Без мәктәпкә киткәнче безгә нигел төшү күмәч пешереп башата торган иде. Менә мин аны хәзер үзем пешереп карыйм. Ул минем бер ничек талай килеп чыкмый инде. Аныкы ничек шундый тәмле булгандыр инде, ул белмим. Без аны абыйлар, әниләрем белән дә сөйләшәбез инде, ничек шундай итеп пешерә алды икән ул дип. Аның камырлары шундый менә уңадыр инде, мамык шикелле була торган инде аның пешергән камыр әйберләре. Әни 1955 елны әтигә тормышка чыккан. Менә мин туган авылга инде, югары Кибә хуҗага әйтә торган инде ул, мине әтиең 4 ат белән менеп алды дип. Әти минем Закария исемле, уңган, бик булган, акыллы, җыр сүзле, шундый теләсә кем белән уртак тел таба алып сөйләшә ала торган, шундый кеше. Әти минем балта остасы булып эшләде гомер буе. Безнең авылда бер генә өйдә юк иде, әтинең кул хезмәте кермәгән. Ул бөтен авыл кешесенә ис алган кеше. Безгә инде менә мин кияүгә чыккач, безгә дә ул ис алды. Нараттан ис алдык без. Мин хәзер дә аның стеналарында инде бунда әтинең кул җылысы кергән бит дип. Әти белән әни безнең 62 ел бергә яшәделәр. 5 бала тәрбияләп үстерделәр алар. Алар безгә мин бик әйбәт тәрбия биргәннәр дип уйлыйм. Чөнки без бишебез дә үз юлыбызны таптык. Үзебезнең эшләп, үзебезнең тормышларыбызны булдырдык. Үзебезнең балаларыбыз, оныкларыбыз бар инде, Аллаһка шөкер. Инде оныкларның балалары бар. Яшәл матур, яшәл шундый матур, якыннарга сөйләшеп. Мин үзем инде саныйм, әни ул үзәк дип, ул кешенең үзәге. Әле әти белән исән чакта
Син бала буласың. Синең өчен дуа кылып торучы була. Синең өчен борчылучы була, сиңа теләк теләүче була бит инде. Менә алар дөньядан киткәннән соң, менә ул минем бит инде әни ахырдан үлде. Менә әни үлгән көнне мин инде Аллаһ итем. Чөнки мин инде бала түгел ул көнне. Ә мин үзем Фуфа Кибә хуҗа авылында үзем белән бергә укыган ук кешегә кияүгә чыктым, Басыйт исемле җегеткә. Ике кызыбыз бар, Аллаһка шөкер, Алинә һәм Айсинә. Мин Аллаһ Тәгаләгә бик рәхмәтле. Теге татар халкында шундый мәкаль бар бит. Агачтан ат итәр диләр инде төнге уңган булган кешеләр турында, ул агачны ат итә диләр. Аллаһка шөкер, минем кызларым шундый. Алинә инде ул сәнгать кешесе, икенче кызым хөкүмәт эшендә эшли минем. Әйбәт балалар үстердек, Аллаһка шөкер, мин ул яктан бик бәхетле, тормышым да бик бәхетле булды минем, балаларым да бик әйбәт булды минем. Туганнарым да Аллаһка шөкер бик әйбәт. Безнең Теләче районы Югары Кибә хуҗа авылы бик матур авыл. Авылдашларыбыз бик әйбәт безнең. Без балаларны шундый итеп тәрбияләдек инде, бер үк менә кешегә начар була күрмәгез, кешегә авыр сүзләр әйтә күрмәгез сез. Менә без үзебез дә шундый тәрбия алган инде безнең буын. Үзебезнең балаларга да без шулай тәрбия бирергә тырыштык инде. Әни, үземнең әни минем балаларымны дуалар өйрәтеп калдырды инде аларга. Алардан гел сулый торган инде уларны укытып карата торган инде. Ул да син шулай итеп ука аны дип түгел. Кызым, син шуны өйрәнгән инде бит әле. Кая әле син аны онытмадыңмы дип. Менә хәзер минем үземнең балаларымның балалары оныгым бар бит инде. Мин Алинәгә дә әйтәм инде, кызым, кычкырмаска тырыш син аңа әйбәтләп әйт. Баланы менә ягымлы итеп тәрбияләргә кирәк дип әйтәм инде мин. Чөнки начарлык белән, усаллык белән кешене бер вакытта да җиңеп булмый инде аны. Аны туры юлга кертеп булмый. Әкрен генә, җайлап кына, матур итеп әйтсәң, бөтен нәрсәне дә җайлап була. Ананың күңел җылысы ул балага бирелмичә кала алмый торгандыр инде. Ана өчен бит инде ул бала иң газиз әйбер бит инде ул. Дөрес кырыс чаклар була инде ул. Эш күп чаклар була бит инде. Мин мәсәлән кайчакта уйлый торганым инде, кайнанам исән булса, шунда дип әйтәдер инде, барбер. Шәй куеп торса да бит инде бик рәхәт була. Кунаклар килгән чакта бит инде рәхәт булыр инде дип уйлый торган идем. Һәр гаиләнең үз калыбы инде аның. Гаиләләрне аерым бер калыпка салып булмый аны. Һәр гаиләнең үз тәртибе, үзенең кагыйдәләре, үзенең йолалары. Ә менә мин үземнең гаиләмдә инде балаларымның бәхетле булуын, шушындай үз юлларын табып, үз тормышларын корып, шулай итеп рәхәт итеп яшәргә язсынларга алдагы көннәрдә дә әти-әни тигезлегендә туганнарның рәхәтен теге туганнар белән бергәләп, аралашып, шатланып яшәргә язсын дигән теләк телим мин балаларыма да, гомумән бөтен телевизор караучыларга да мин иң мөһиме сәламәтлек телим һәм бәхетле тыныч тигез тормышта илләребез тыныч булып, рәхәттә яшәргә язсын дип телим. Бүген инде Аллаһка шөкер, әти-әним исән саулар. Күрешеп торабыз, кунак авылга кайтабыз, бергәләп алар киләләр. Безнең менә шундый традиция булдырдык. Туган көннәрне обязательно уздырабыз без. Бер ресторанга, кафега барабыз, яисә былай чыгабыз, инде табигатькә чыгабыз, әмма уздырабыз. Минем сеңлем бар, бер туган сеңлем бар, Айсинә исемле. Без аның белән икебез ике төрле. Менә бастырып куйсаң, мин әти, ул әни. Характерлар да шундый. Мин әти, ул әни. Безне авылда күп кешене шулай тәрбиялиләрдер инде, ул кеше нәрсә әйтер дип. Шулай тәрбияләделәр бездә, кеше нәрсә әйтер дип. Хәзер бит инде замана шундый ирекле замана, име? Һәм карыйсың кеше менә моннан да курыкмый, бусын да эшләп карый, тигесен дә эшләп карый. Кеше нәрсә уйлар дип бөтенләй уйламый кеше. Һәм менә мин Казанга килгәндә уялырга тиеш түгел бит инде, син җырчы һөнәрендә уялмыйлар. Уялсаң син теге җырчы була алмыйсың диемсең инде безгә менә укытучы Мирахатна әйтәдер. Үз эшеңдә, җырчы һөнәрендә син сәхнәгә чыккач, син үз эшеңне башкарырга тиеш. Менә син тиешме син шушы җырны җиткерергә? Күңелле җырмы, син күңелле итеп җиткер. Моңсу җырмы, моңсу итеп, усал итеп җиткер. Син артист була белергә тиеш дип. Әмма безнең бераз менә шушы күңелдә барьер каладыр. Мине мәсәлән кеше нәрсә әйтер дигән әйбер менә безнең кичкенәдән шул әйтеп үстергән бөтен авыл балаларында бардыр инде ул. Башта миңа бик авыр булды ул әйбергә. Анда әйбер
Минем эзезлеп мин белән көрәшәм. Хәзер инде ул теге әзрәк. Еллар узгач, әни белән бит инде барбер без кичкенә вакытта алай якын түгел идек. Әни серләшмидер инде. Ул кешегә мен серләшмидер инде ул әлләни. Үсә төшкәч кенә теге әнигә мин сөйли башладым. Үзем дә әни булгачтан, ул безнең араны якынайта. Була төрле чагы була теге. Серләшкән чакта була, фикер алышкан чакта була. Безнең фикерләр туры килмәскә дә мөмкин. Аның үз фикере ул бит инде шул заман кешесе, мин бит инде хәзерге заман кешесе, икенче төрлерәк уйлыйм. Килмәскә дә мөмкин фикерләребездәге. Ну, һәрберебездә үз фикеребездә калабыз инде. Әмма аңа карап сөйләшмичә тормыйбыз. Әни дән бер кашан да сер чыкмый. Менә син кемгә сөйләсәң дә, иптәш кызга сөйләсәң, ул аны теге иптәш кызына сөйләйне, кара сиңа гына сөйләмә әле дип. Әни бит инде ул синең сиреңне сөйләми, ул аны шунда үзендә калдыра. Әнигә багышлап мин беренче җыр яздым. Ул күптән инде 2008-2009 елларда яздырдым инде. Әнигә багышлап җырны һәм күңелемдә йөридер, һаман теге ой, менә әтигә багышлап җыр яздырмадым бит әле дигән. Бөтен күңелемне биреп яздырдым. Шушы әтинең туган көненә өлгерергә тиешмен дип яздырдым мин аны. Әти шатланды, әтидән дә күрәк әни шатланды. Алар бит инде 40 елга якын бергә яшиләр. Теге ачысын да төшесен дә бергә күргәннәр. Әни инде бик матур җыр булган бу кызым ди. Кем язды моны ди? Кем яздым? Кайгы хәсрәт күрмә, әти җаным, күңел гелең мәңге сумасын. Ходай биргән гомерләр безнең, мизгеле дә синсез узмасын. Җырчы булу бит инде ул теге үзенчәлекле профессия әйтергә кирәк. Күп кенә балаларны бит инде юк син җырчы булмыйсың, син башка профессия ал, баштаннарсың, үзең карарсың дип әйткән әтиәниләр дә бар бит. Минем бер кашанда менә канатларымны кисмәделәр. Миңа кирәкме миңа җырларга төшәргә теләшегә пешәләр иде. Кирәкме конкурска барырга, конкурска паралар иде. Бер кашанда миңа теге җырчы булмасын дип әйтмәделәр. Телим мин укырга керергә анда курсларга йөрттеләр, алар укырга керә алмый. Курсларга йөртеп, укырга кертеп, менә шулай теге баланың хыялын барыбер хыялы тормышка ашсын өчен ярдәм иттеләр алар. Мин арга шуның өчен бик тә рәхмәтле. Шулай ярдәм иткәннәр өчен, мине үсендереп торганнар өчен. Әтинең һәр вакыт машинасында минем диск җырлап йөри. Хәзер дә минем диск җырлап йөри. Әнинең телефонында, әтинең телефонында минем җыр звонокта тора. Әни бик борчыладыр, мин бит инде хайраннан җырлыйм. 2006-дан бирле җырлыйм. Әни бик каты борчыладыр, синең менә атказанган исемең юк дип инде. Шул әйбердән куркадыр мин, миңа беренче җырчы әйткәне бар иде, әнием күрмичә калды дип. Исем алганда әнием күрмичә калды дип. Шундый шатландым, әни менә шушы хәлне күрде. Үкенеч тә китеп бармады инде. Мин авылга кайтып куйдым ул медальне. Шул исемне Аллага шөкер әти белән исән вакытта бирделәр. Үкенеч булып калмады. Озын гомерле булсыннар. Сәламәт булсыннар. Иң мөһиме шул. Аның матур ягымлы тавышын сабыйлар да, ылылар да яратып тыңлыйлар. Ул үз хезмәтен укытучылык һөнәреннән башлап җибәрә. Радиога мәхәббәт кичкенәдән килә. Иң элек Дулкын радиосында эшли, аннан Татар радиосында музыкаль редактор һәм баш редактор вазифаларын үти. Тәртип радиосы ачылганнан соң Тәртип радиосына баш мөхәррир булып килә. Аның бар максаты тыңлаучыларга сыйфатлы, халкыбыз күңеленә якын җыр-моңнарны ишеттерү, тәрбия бирердәй тапшырулар әзерләү була. Буннан буынга җиткереләсе мирас, рухи байлык әле бехисап. Үтелгән юллар шома гына булмаса да, көтелгән елларның хәерле буласына ышанам ди Ризалә ханым. Нихәл әни диеп шалтыратсаң, син әйткәнне ишетми дә сыман. Изге теләкләрен тезеп китә, җитәкләгән чактагыдай кулдан. Кайчагында әйтәм дигән сүзем әйтелмичә эленепләр кала. Сизгер ана һаман теләк тели, Раббым үзе ярдәм итсен бала.
Кайбер вакыт үпкәлисе килә, тыңламый да бугай диеп мине. Бер теләге дөнья бәхәседер, амин диеп кенә тыңла, тиле. Адым сайын теләк тели әни. Кабул була бара әйткән бире. Әни сүзе калкан бала өчен. Әйтеп аңлатмаслык тормыш сире. Бер туктаусыз теләк тели әни. Һәр теләге ачылачак бире. Гөлгә терик дисәк киләчәкне, хәер фатихасын алып калыйк. Үткәннәргә кайтып булмас кире. Мин үзем Яшелүзән районы Зуркүлбаш авылыннан, тумышым белән әтием шул авылныкы, әнием Яшелүзән районы Бишнә авылыннан. Зәкия Дәвани белән Ибрахим Дәватинең 5нче баласы булып туган әни безнең. Әнигә кадәр 4 балалары үлгән, Дәвати белән Дәванинең, шуңа күрә әнине сугыш чоры баласы булса да, кадерләп төрле төсле материаллардан күлмәкләр тегеп, күз тимәсен, монсы да үлмәсен дип хәсиятләбрәк үстергәннәр башта. Ләкин инде сугыш вакыты булгач, үзегез беләсез, анда озак иркәләнергә туры килмәгән. Бер артланнары, әнәләре, сеңелләре дә туганнар инде. Ачлыкны да, ялангачлыкны да күреп, тормышның бөтен ачысын, тышысын татып үскән инде әни. Дәвани безнең бик йомшак күңелле, Зәкия Дәвани, шул кадәр әни аның инде әйтә, бер мәртәбәдә каты итеп тавышын күтәреп тә эндәшкәнен ишеткәнебез булмады дип әйтәдер. Шул кадәр йомшак, чын теге татар хатын кызларына хас кеше булган инде Дәвани. Без аны белмибез, чөнки аны әти дә белми. Дәвани безнең бик иртә үлгән, әниләр алар ятим калганнар. Ул кичкенәдән үсмер чактан врач ярдәмчесе булып эшләгән. Врач дип әйтәм, чөнки сугыш вакытында авылларда эшләгән фельдшерлар, алар бүген теләсә кайсы табибыңны алыштырырлык дәрәҗәдә шул кадәр көчле булганнар. Менә без кичкенәдән Таисия Алексеевна дигән врачның исемен, фельдшерның исемен ишетеп үстек. Чөнки безне әни дарулар белән дәваламады. Ул менә булай тәдри, ул менә булай тәдри дип исенә төшереп, шул табибның нәрсәләр эшләгәнен ул безне шулай дәвалыйдыр. Әле дә шулай. Ул теге артык дарулар эчүче түгел. Ул безнең әни инде урман, кырлар ярата торган, табигать ярата торган кеше. Чөнки ул әйтә, безне ди табигать коткарып калды ди. Без инде какыларны, кузгалакларны җиргә ятып кимерәдерик ди. Ачлык вакыты булган бит инде сугыштан соң елларда. Табиб ярдәмчесе булып эшләгәч, әни инде ул медучилищега укырга барган, әзерләнеп. Ләкин Дәванинең бер дә җибәрәсе килмәгән инде. Олы бала булгачтын, көтеп алган бала, белмим нишләптер җибәрәсе килмәгән. Алла рәхмәте, әни имтиханга кергәчтен бер нәрсә дә хәтерләмәдем, үзем дә аңламадым мин нәрсә булганын ди. Белгәнен дә сөйли алмыйча, кирә алмыйча кайткан. Менә әни теге әнинең хәйр фатихасы булмаган аркасындадыр дип әйтә инде ул аны. Алар Казанга, менә Юдинга, Бишнәдән, урман ортасыннан кыз бала бит инде ул, дару ташыган ул шуннан җәяү. Алар бик күпне күргәннәр дип әйтәм. Әни әйтә, Алла рәхмәте, шунда әни инде дугаларын укып тора торган булгандыр ди. Бер куркытучы да, бер теге кагылучы да булмады, йөргән шулай инде. Ондан соң алар әле ак халатлар киеп сыер салганнар. Күрше авылларга йөреп, ул вакытта шул кадәр булган инде, строги дип әйтәбез инде, кырыс таләпләр булган. Кул белән сауган вакытта ак халат белән һәм көнгә 3 мәртәбә сыер сау торган булганнар, караучыга җиреп әле күрше авылга инде. Ондан соң инде менә әни безнең кияүгә чыга Күлбашка, әтигә инде. Әти ягыннан 13 балалы гаилә. Шундый зур гаиләгә килеп керә инде ул. Ләкин әни әйтә, мин ди кайнанай белән кайнатайның ди, әти дә әйтәдер, мәрхүм, шулай дип, әтинең үлгәненә 20 ел инде, сүзле дога булсын. Ничә бала булса да, без яши генә аңладык, алар бер-берсенә бер кайчан да авыр сүз әйткәннәр, ишеткәнебез булмады дип әйтәләр. 13 балалы гаилә бит инде ул. Шуннан соң кызлары инде шаярышып искә алалар, кара әле, әти әйтәдер бит ул, әйдәле Мәхиб Җамал чыгып кергәл дип, буш чиләк тотып булса да, алар ди чыгып керәләр лапаска ди, сарайга. Алар шунда разборка ясый торган булганнардыр дип көлешәләр инде хәзер. Балалар янында бер-берсенә тавыш күтәреп әйтүдә бернинди андый нәрсә булмады диләр. Ул бик тәртипле, төпле гаиләгә килә инде әни. Әти мәрхүм да, ул умартачы да иде. Аның
қолынан келмәгән эше юк, алтын коллы кеше инде. Әни дә кулга асты. Әнинең безнең теге була бит әле менә шундый, менә миндә андай бер юк, апага күчкән ул. Гөлнең бер ботагын сындырып алып утыртса да шунда үсеп китә, кайсы җиргә орлык төртсә, шул тишелеп чыга да үсә. Менә колы шундый, мол коллы дип әйтәләрме инде. Гомергә бездә сөтле сыер булды. Безнең әни әле бик тәмам сеңдем көләдер инде. Әни, син Һиндстанда тудың мәллә, бу хәтле сыер җаратмасың дип картайып, улгаеп беткәнче сыер асрады инде. Әнинең бер сөйләгән әйбере истә, ул аны бәгыренә үтеп калган булгандыр инде. Берәүләргә кергәндә әни тегендә өстәлләрендә бал булган. Кичкенә вакытта инде, үсмер вакыттадыр. Шул ул керешкә, ул кемдер инде бер апа, инде сүзем дуга булсын, гаепләп әйтүем түгел. Моның каршыннан балны алып куйган, бәрәңге буламыгы түгел ул, аны теге кеше сайын ашатып утырга дигән кебек. Бу ашчарак җиллар бит инде. Әни җылап чыгып киткән инде. Шуннан Дәванинең авырып ята торган вакыты булган инде ул. Менә әни теләге, ниме? Җылыслар килә инде. Нигә кызым бәрәңге буламыгы урынына бал ашый торган җиргә барсаң дигән Дәвани. Һәм менә амин дигән сәгатьләр бит инде умартачыга кияүгә чыккан инде. Безнең чыннан да теге өстәл өстендә табак баллар белән без бик мул тормышта үстек. Алланың биргәненә шөкер, ләкин теге артык киендереп, ясандырып йөрттеләр дип әйтә алмыйм. Мин хәтерлим, кичкенәдән акча сорарга да безгә киләләр, теге заявление нәрсә язасы булса да, урысча документлар оформлайтасы булса да безгә киләләр иде, чөнки әни бик яхшы укыган, укуын дәвам итмәгән генә инде. Аның әти менә завферма булып эшләгәндә дә бөтен учет эшләрен, бөтен нәрсәне әни алып барадыр. Әнигә 81 яшь, әле бүгенге көндә дә исән сау, Аллага шөкер. Әни ул гомер буе кая эшләсә дә бик яхшы эшләде, ул ветеран труда инде. Аның шул почет тактасыннан төшмәде ул. Педагогия көллиятендә укыдым бит инде мин беренче белем буенча. Шунда баргач кына мин белдем, безнең өйдә сөйләшенә торган сүзләр бөтенесе халык мәкалләре икәнен һәм Тукай сүзләре шагыйрь сүзләре икәнен. Безнең ул нәселдән килгәндер ике яктан да дим инде. Менә әти дә, әни дә 7 класс белемле кеше безнең, ләкин алар урыс әдәбиятында, татар әдәбиятында шул хәтле яхшы беләләр, яттан бик күп әйберләрне беләләр. Ул укытучылар әйбәт булганмы, аның чыры шундый булганмы, каян килгән ул аларга, хәтта менә без мәктәп дәреслекләрендә укымаган Тукай сүзләре. Мин шул көллияттә курс эше язган вакытта шаккаттым. Каралым, әйтәм, бу бит мондай әйберләр икән. Гөл менә шул җыр теле, гөл мәкаль белән безнең син тегене эшлә, син моны эшлә дип әйткәндә булмады. Әнинең ул теге и балалар эшләгесез иң мөкатдәс нәрсә эшне әйтәдер инде. Әти-әниләрне мин бер-берсенә тиң кешеләр дип беләм. Менә әтинең мәрхүм инде Кыттус Гарифҗан улы сүзебез дуга булсын, 20 елдан артты киткәннәр, ләкин әни әти үлгәннән соң 180 градуска үзгәрде. Ул ир белән хатын бергә яши, алар икесе бер булып бетәләр икән. Якын кешеләрем белән кайнап яшим серле калада. Сценарийлар язасың бит инде, эфирда сөйлисең, әйтәләр инде, каян табасыз шундый матур сүзләрне, каян ничек матур сөйлисез дигән сүзләр әйтәләр бит инде радиода, телевизиядә эшләгән кешегә. Ул гаиләдән килә, беренчедән. Гаиләдә кешенең бала чактан күңеле формалаша. Менә эчке дөньясы дип әйтим инде. Сөйләм матур була алмый, синең уең матур булмаса. Син яхшы фикер җиткерә алмыйсың, әгәр дә син теге бөтен дөньяны, кешеләрне яратып, яхшылык теләмәсәң кешеләргә. Ул синең теге авызың бер төрле бер сөйләп, күзең аңа кушылып елмаймаса, күзеңдә теге нур булмаса, ул барып җитми кешегә. Мин бит инде үзем ничә еллар шигырьләр язам инде. Менә әнигә багышлап язганнары да күп бит аның. Ләкин җанга утыртып, әни менә бу сиңа багышлап язылган дип укый белмим. Менә мин шундый кешеме. Ул үпкәлидә торгандыр инде, аңа теге интернеттан укып, апа укып, кемдер укып бирә инде, кайбер вакытта гына була, ләкин менә нинди эчке бер нәрсә ул, белмим, мин аны әйтә алмыйм, ләкин әни аны аңлый,
Ол безнең коры кеше булса да үзе дә гел әйтәм бит, җыр телле бик матур шигырьләр, ниләр белән сөйләшә торган кеше, ул безнең бик матур җырлый да, ләкин бер кайда җырлаганы юк. Шул кадәр теге тын тавыш белән борын астыннан гына җырлар, моңны иттереп. Менә уларның теге хәзер Ясин нәрсә дугалар укыганда сизелә инде. Җыр булганда уларны әле бик күрсәтмәскә мөмкин. Теге эш арасында гына 4 юллык кына җырлап җибәрергә мөмкин. Ясин укыганда теге ул да инде уялып кына укый, ләкин шул кадәр моң. Энесе әйтәдер әнинең Юнус абый. Сеңнем, митем ник безнең бөтен идәге бөтен кеше гармончыда җырчы, ник миңа гына моң бирмәгәннәр соң ул дим, көләм берсендә. Юнус абый әнинең энесе гармон уйнап утыра. Башыңны күтәреп карады да мәрхүм, сеңнем яши бөтен кеше моңлыга әйләнә, ул җырларсың әле диде. Шуңа күрә ул тормышта күргәннәрдә сиңа торгандыр, ләкин тумыштан килгән әйбер дә бар инде. Әнигә мин чын күңелдән саулык телим. Аллаһ Тәгалә бала хәсрәте бирмәсен. Тәрбияләп үстергән өчен бик зур рәхмәт. Уф диеп тә әйтмә дигән, ничә яшьтә дә син бала, рәнҗетүдән саклана күр, бурычларың чиксез аңа. Алда көткән киләчәк тә, үз балаңнан күрәчәк тә, уңышларың баскычы да, җәннәт ишеге ачкычы да сиңа гомер биргән ана дип язган идем мин кайчандыр. Һәм бу дөрес, бу чын күңелдән чыккан сүзләр, булдырылган хәтле игелек күрсәтеп әтиәниләргә, үзебезгә әҗир савап һәм үзебез балалардан күрәчәкне эшләп куябыз инде без. Шуны эшли алырга насыйп булсын. Әтиәнигә дә рәхәт картлык күрсәтергә, әниләргә дә, балалардан да игелек күрергә язсын һәр кемгә.